Тапшыруны алга таба дәвам итеп, безнең адреска килгән тагын бер котлау сәламен укып китәбез. Бүген безнең гаиләдә зур бәйрәм дип башлана әлеге котлау сәламе. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Рахматуллин Халил Әхмәт улына 50 яшь тулды. Дип язганнар яраткан тормыш иптәше Фәриса, балалары Мәлик, Хамид һәм Мәликә. Сөекле кешебез 50 ел элек карлы-буранлы гыйнвар аенда Пенза өлкәсе Евлашево эшчеләр поселогында гаиләдә 3нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә ул 3 баласына бик хөрмәтле әти һәм яраткан хатыны өчен олы терәк булып гомер сөрә. Әле өстәвенә ул янәшәдә яшәгән әнисе Сафия ханым өчен дә картлык көненең бизәге булып тора. Кешене бәхет тудырмый, кеше бәхетне үзе ясый. Шулай итеп 2000 елның 13 июнендә без яраткан кешем белән матур гаиләбезне кырдык. Яшәгән саен карт кешеләрнең әйткән сүзләренә инана барасың. Алар бушка әйтмәгәннәр. Тормыш кыру кыр аркылы узы түгел дип. Билгеле, шушы 23 ел эчендә без тормышның әшесендә, тешесендә күп татыдык. Әмма һәр вакыт Халилым минем ышанычлы кыям булып, бәхетле хатын-кыз итә алды. Шуның өчен дә Хак Тәгалә мең рәхмәтләр укыйбыз. Мәхәббәт эчендә туган балаларыбызның бар хәрәкәтен сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын. Биргән никахыбызга тап тидермичә матур яшик әле. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик нык яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Саулыгың какшамасын. Бала, киләчәктә ныкларыбызның бәхетенә куанып матур гомер кичерик. Көтмәгәндә очраттым мин сине. Бик тиз күңелемне яуладың. Бер күрүдә серле карашыңнан мин күземне ала алмадым. Хәтерлимен һаман мин ул кичне, кайын шаулавының тавышын. Күзләр белән күзләр очраштылар. Алар тойды йөрәк тибешен. Кыя тауның очларына менеп, оя кыра бары бөркетләр. Ил күтәреп йөкне иңдә йөртә, синең кебек тырыш әтиләр. Сөеклебез безнең. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләребезне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез чиксез. Синең кебек миһербанлы, саф, игелекле кешеләр бик сирәк. Син әткәй безнең таянышта, ышанышта. Рәхмәт бар булуың өчен, безне һәр вакыт аңлаганың, тыңлаганың өчен. Алдагы көннәрдә дә безгә кирәк, әни безгә тирәк булып матур гомер кичерсә идең. Иң мөһиме саулыгың булсын, ә калганын бергәләп барыбыз да булдырырбыз. Котлык сине туган көнең белән, иң кадерле кешем, әтием. Ак карлардай бәхетләр телим, күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әти назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганда йокылар да тыныч, көннәребез дә уза бик ямьле. Җылытасың безне назың белән. Син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларын аңлар һәр кемне. Елмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен мин үзем дә сиңа ашыгам. Котлы булсын туган көнең әти. Сәламәтлек телик иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Хөрмәтле Халил Әхмәтович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмайып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибәлә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң,
усал җилләрдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар өстәлде дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән.